Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Автобуска керсәм хәйран калам. Быелгы гадәттән тыш һава торышы Казан автобусларына һава суыткыч җиһазлар урнаштырырга мәҗбүр итә. Көннәр алтынга тең Апас районы игенчеләре басу кырларда көнне төнгә ялгап эшли. Күчеп йөри торган умарталык Буа районындагы Килдураз авылы умартачылары заманга яраклашу җаен тапканнар. Узган ялларда һава торышының начарлануы кызганычка каршы фаҗигале вакыйгаларга сәбәпче булды. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов 29 июльдә Идел буе федераль округындагы давыл аркасында һәлак булган кешеләрнең гаиләләренең кайгысын уртаклашты. Узган шимбә республикабыз өчен фаҗигале булды. Кытышкыч давыл Татарстанда яшәүче 9 кешенең гомерен изде. Һәлак булучылар арасында 3 бала үлеме турындагы хәбәр бигрәк авыр. Иң кечесенә 1 яшьтә юк, диде Рөстәм Миннеханов Күле янындагы фаҗиганы шәрехләп. Үз якыннарын югалткан барлык туганнарының тирән кайгысын уртаклаша. Барлыгы Татарстаннан 11 кеше хастаханәдә ята, аларга тиешле медицина ярдәме күрсәтүне контрольдә тоту турында йөкләмә бирдем. Барысының да тизрәк сәламәтләнүен телим дип белдерде Татарстан рәисе Телеграмдагы каналында. Һава торышының кисәк үзгәрүе Идел буе федераль округының 8 төбәгенә Татарстан, Мари Эл, Чувашия республикалары Түбән Новгород, Пенза, Ульям, Киров һәм Самар өлкәләренә шактый зыян салды. Теманы хәбәрчеләребез дәвам итә. Көчле җил аркасында 520 торак пунктта энергия линияләре җимерелгән, 550 агач яуган, 41 йорт һәм 7 социаль объектның түбәләренә зыян килгән. Иң аянычлысы 9 кеше үлгән, 76-сы тән җәрәхәтләре алган. Гарасатны үз күзләре белән күрүчеләр әле дә тынычлана алмый. Давыл нәтиҗәсендә яшен сугып йортсыз калучылар, йортларына һәм машиналарына зыян килүчеләр дә бар. Казанда давыл нәтиҗәләрен бетерү буенча оператив штаб булдырылды. Министрлар кабинетында гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм бетерү комиссиясенең планнан тыш утырышы узды. Комиссия әгъзалары Татарстан Республикасының беренче вице-премьеры Рөстәм Нигъмәтуллин җитәкчелегендә давыл китергән зыян белән бәйле мәсьәләләрне тикшерде. Айруча зыян күргән объектлар арасында 26 балалар лагере да бар. Алар шушы көннәрдә тәртипкә китерелеп бетә. Шулай ук 19 меңнән артык кеше, 11 мәктәп, 4 хастаханә утсыз калган иде. Онысы хәл ителеп беткән. Ут чыбыклары тоташтырылган. Утырышта гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхит мониторинги идарәсе начальнигы Сергей Захаров Татарстанда һава торышы турында чыгыш ясап, давыл турында берничә көн алдан хәбәр бирелүен искәртте. Уңайсыз метео шартлар шәршәмбе көненә кадәр фаразлана. Мөршидә Җихан, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Синоптиклар фаразларын исәпкә алып, игътибарлырак булсак иде дигән теләктә чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Казан автобусларында һава суыткыч җиһазлар куярга мөмкиннәр. Тулырак киләсе сюжетта. Иртән һәм кич автобусларда шыгрым тулы кеше өстәвенә җәй көннәрендә аеруча эссе. Тәрәзәләр һәм люк ачык, ләкин бу булышмый. Бу көннәрдә һава температурасы 35 градустан артып китте. Әлеге күренешне аномаль эсселек дип атасаң була. Урамда кояш кыздырса да, талгын җил эсселекне киметә, ләкин автобусларда бик эссе һәм тынчу. Автобусларда сулар һава юк дип зарлана Казан халкы. Шундый көннәрнең берсендә автобуста баручы пассажирның хәле дә начарланган. Пассажиры жалуются, очень душно. Автобуста еш йөрүчеләр җәмәгать транспортларына һава суыткыч җиһазлар куярга кирәклеген әйтеп узганнар. Татарстанның автотранспорт предприятиеләре ассоциациясе рәисе Сергей Цемляков әлеге мөрәҗәгатькә аеруча игътибар иткән. В Казани предусмотрено обновление 263 автобусов. Это получается треть автобусного парка города Казани. Поэтому, если министр поддержит просьбу перевозчиков, то мы будем рады. Автобусларда кондиционер кую казанлыларны куандырырмы? Бу турыда без үзләреннән сорарга булдык. Кирәкме кондиционерлар? Кирәк. Менә кояш чыкты. Вообще сил нету, вот течет. Кайбер кешеләргә начар булырга
Mümkün avtobus bulursa da avtobuslarda bik kирәк. Барысы да шот дияргә була, ләкин кондиционердан куркучылар да бар. Автобусларда һава суыткыч җиһазлар урнаштырырга дип Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифовка мөрәҗәгать иттеләр. Әлеге мәсьәлә нинди борылыш алыр, билгесез, чөнки кызу көннәр санаулы. Ә яңа җиһазлар урнаштыру өчен шактый зур сумма кирәк. Динә Нишмәдинова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Урак вакытында 40 көннәр алтынга тең үстерелгән икмәкне түкми-чәчми җыеп алу өчен республикабыз игенчеләре көнне төнгә ялгап эшли. Апас районы Акхуҗа берләшмәсе ындырчы бүлекчәсендә эшләр ничек бара? Бу хакта тулырак алдагы язмада. Семинарга салырга була. Өлгергән инде бу. Була. Апасмол агрофирмасы Акхуҗа берләшмәсе ындырчы бүлекчәсенең 140 гектарлы кыры биредә арыш суктыру хезмәте бара. Быел кырылык сынаса да барлык технологияларны вакытында үтәп, тиешенчә башкарганга арышның уңышы начар түгел. Бөртекләр тулышып мулдан өлгергән. Бу яхшы дип уйлыйбыз инде. Быелгы кырылык җылына яңгырлар булмады. Бу арыш озимый будайлар нормальный. Яровой будайларга әле күчмәгән. Күчәк күрсәтәйдән күп булган. Бұршақ бұл мүмкінде 25-тен шығып бара, секенға. Бұл комбайн білен енді 4-ші жыл ішлейм. Комбайн подва еткені жоқ, Аллаға шүкір. Өзімнің ұлым білен ішлейм. Оражай яқшы. Міне, келешекте нәрсе болып, бабайларын жаңғыр жолдырмаса, жейіп алға деп есеплеп тұрабыз. Апаста яшәүче Азат Хайруллинның хезмәт юлы техника белән бәйле. Ул һәр вакыт авыл хуҗалыгы өлкәсендә 15 елга якын районның аграр көллиятендә мастер булып эшли. Биредә ул укучыларга техника нечкәлекләрен өйрәтә, ә бүгенге көндә комбайнга утырган. Аяз көннең һәр минутында алтынга тең кадерле дип 40 карабы ярдәмендә икмәк суктыра. Икмәк алу вакыты җаваплы шәр, без монага җиң сызганып тырышабыз инде, техниканы регулап чыгып, карап. Илнур Багитов ындырчы авылыннан 1989 елдан бирле руль артында ул. Гомер буе туган ягында хезмәт итә. Бүгенге көндә КАМАЗ ярдәмендә ашлык ташуда катнаша. Колхозда 13 ел эшләдем, шофер булып. Аннары Зиннадовский атыпсында 19 ел. Эшләү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Кыр хезмәтләре көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукландырыла. Инде үстерелгән икмәкне түкми-чәчми җыеп алырга язсын. Тир түгүчеләргә табигатьтә хәер хаклы булсын иде. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Бу районы Килдураз авылында яшәүче Наил Галиевлар гаиләсе 10 елга якын умарталар тота. Быел елның 40 килүе нык сизелде. Бал узган елга караганда берме-бер кимрәк чыга ди умартачылар. Язмабыз бу районыннан. Бүген безнең пасекада 3 төрле марта бар. Бакфаст, Карпат һәм Карника. Алмаз Галиевка 16 яшь, кечкенәдән әтисе һәм дә әтисе белән бал кортлары арасында йөреп, алар хакында бик күп мәгълүмат туплый. Инде хәзер өлкәннәрдән тыш үзе генә дә бал кортларын карый ала. Һәр ояның торышын тикшереп, аларның ни дәрәҗәдә бал җыюларын тикшерә. Бу рабочий марталар. Быел яз 40 килү сәбәпле умарталарга да эш аз булган. Узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр азрак бал җыйдылар ди Алмаз. Иң беренче бал кортлары нектарны төрле чәчәкләрдән, аннары юкәдән, хәзер карабыдайдан җыялар икән. Карабыдай балы башка баллардан төсе белән дә, тәме белән дә аерылып тора. Бүген менә карабыдайдан җыелган балны аерта алар. Мин хәзер медагонка куям рамнарны. Аны анардан бал чыгарам инде. Шундый магазин рамнар. Анда 40 штук сыйла, шундый рамнар. Соңгы елларда умартачылар басу кырларны химик препаратлар белән эшкәрткәндә бал кортларының күпләп үлүләре хакында сүз булды. Ә менә умартачы Наил Галиев җирле агрономнарның алдан хәбәр биреп куюлары турында әйтә. Шуңа күрә бездә мондый фактлар булганы юк ди умартачы. Умарта тотучы Галиевларында күпчелек уялары кырда, урман аланнарында урнаштырылган. Махсус тележкаларга урнаштырылган 4-5 рәттән торучы уяларны кайда чәчәк күбрәк шунда илтеп куялар. Булай иткәндә кортларга ерак араларга очып вакыт уздырырга кирәкми. Сап-сары көнбагышлар, зәңгәр чәчәкле люцерналар кортларны үзләренә чакырып кичке җилдә акрын гына тирбәлә. Димәк, әле алда тагы файдалы чәчәк балы булачак. Килдураз авылыннан Раис Әхмәтшин, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшр ителүче газета-журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүз журналист Миназим Сәфәровка.
Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатында нинди вакыйгалар алгы планга чыга? Әйдәгез бергәләп шушы сорауга җавап биреп карыйк. Илдәге бөтен исап-хисап эшен алып баручы Росстат белдергәнчә, Россиядәге балалы гаиләләрнең 14%-ында акча ашарга гына җитә, ә 1%-ында хәтта ашарга да җитми икән. Аңлашыладыр, бу әле бик йомшак кына итеп әйткәндә. Бу хәлне ничек итеп төзәтеп була дигән сорауга ЛДПР партиясе депутатлары яраклык вакыты чыгып барган продуктларга салымны бетереп, аны халыкка бушлай бирү турында тәкъдим иткәннәр. Шәһри Казан газетасы бу турыда тәфсилле язма бастырган. Яхшы ниятләр өчен рәхмәт депутатларга, ләкин ният белән чынбарлык арасында бик зур ара бар шул. Бездә ул кибетләрдә саклау вакыты әллә ничә тапкыр чыккан азык-төлекне дә ыстагына сатырга өйрәнеп беттеләр шул инде. Ул көнгә калырга язмасын дип кенә телик. Газета күренекле артистларның бакча тормышлары турында сөйләргә алынган. Беренче булып Татарстанның халык артисты Асхат Хисмәт бакчасында кунак булган журналист. Безнең халык кыйма ярыгыннан гына күршесендәге хәлләрне күзәтергә яраткан истә тотканда, илгә көнгә танылганнарның тормышын белергә тырышу турында әйткәндә юк инде. Асхат абый ихлас кеше буларак барысын да күрсәткән, бөтен нәрсә турында да сөйләп биргән. Хисмәтнең бакчасы гына түгел, үзе дә хикмәт шул, субханаллаһ. Соңгарада кыйып китә торган аңгырлар урак эшенә тоткарлык ясамыймы? Болай да кырлыктан зыян күргән басулардагы ашлыкны югалтуларсыз җыеп ала алырбызмы? Әлеге сорауларга ачыклык кертү өчен Ватаным Татарстан газетасы журналисты Теләш районы кырларына әйләнеп кайткан. Җыеп кына әйткәндә, быел дигән уңышы былтыргының яртысы чамасы гына булыр дип көтелә. Нишләмәк кирәк? Барына бәрәкәт бирсен дибез. Белем көненә әле төгәл бер ай вакыт бар. Хәстәрле әтиләр бу уку кирәк яракларын сатып ала башлаган инде. Әмма өлгеребез әле дип август азагын көтүчеләрдә җитәрлек. Быел бер укучыны мәктәпкә әзерләү 20-30 мең сум чамасына чыга икән. Аңлашыладыр, икешәр укучысы булганнарга мондый чыгымнарны күтәрү бер дә җиңел булмаячак. Балалар товарларын җитештерүчеләр моны үзләре дә аңлый дип яза шул ук Ватаным Татарстан газетасы журналисты. Алар һәр гаиләнең мөмкинлегенә җитәрдәй мәктәп кирәк-яраклары җыелмасы булдырырга тәкъдим итәләр икән. Бу уңайдан газета хәбәрчесе кибет базарлардагы бәяләрне һәм әти-әниләрнең кәефен белешкән. Белеп тору өчен генә түгел, алдан аяк киенү өчен дә файдалы булыр бу язма. Артистлар тормышын күзәтеп баручыларга бу юлы газетада Динә һәм Рафаэль Латыйповларның тормышы турында әлеге дуэтның сыңары Динә ханым белән әңгәмә бирелгән. Шөкер итә белгән артист турында бик күп мәгълүмат бирелгән анда. Дөньядагы каршылыклардан зарланмыйча, биргәненә шөкер итеп яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Эфирда яңалыклар чыгарылышы без дәвам итәбез. Казан Кремленең кайбер объектларын ремонтлау һәм реставрацияләүгә, шулай ук музей тыюлык территориясын төзекләндерүгә 695 миллион сумга якын акча бирелә. Изге Николай Ратный чиркәвендә, Кыл Шәриф мәчетендә эшләр алып барыла. Шулай ук Казан Кремле территориясын төзекләндерү күздә тотыла. Эшләргә заказ бирүче Татарстанның баш төзелеш идарәсе. Гаризалар 4 августка кадәр кабул ителә, подрядчы 8 августта билгеле була. Быелның 12 декабрына кадәр эшләр тулысынча үтәләргә тиеш. Ел сайын июль ахырында шахмат уенын яратучылар халыкара шахмат көнен билгеләп үтә. Яшел Үзән шахмат мәктәбе Татарстанда күптән танылган. Аның спортчылары республиканың иң көчле командалары белән тигез көрәшә. Первенство России их награждал Анатолий Карпов, 12-й чемпион мира, и далее они уже в Чехии выиграли турнир. Адил Җәфәровның шахмат уенына мәхәббәте бабасыннан күчә. 14 еллык нәтиҗәле эшендә ул күп тапкырлар Идел буе федераль округ һәм республика җиңүчесе, Россия призеры була. Спорт мастерлыгына кандидат исеменә ия. Максаты халыкара мастер дәрәҗәсенә ирешү. Сами шахматы учат рассуждать. Шахмат уены фикерләргә, анализда гайрәтә, тормышта ярдәм итә. Син ниндидер гамәлләреңне алдан исәпләп чыгара аласың. Шахмат безнең эрага кадәр 5нче гасырда барлыкка килә. Хәзерге күренешне алар 1475 елда кагыйдәләр үзгәргәннән соң ала. Шуның ярдәмендә ферзь теләсә күпме хәрәкәтләргә сугу мөмкинлеге ала. Фил исә такта буйлап сикерүдән туктый һәм диагональ буенча гына йөри башлый. Партиядә вакыт шикләнгән, шуңа күрә дә үз хәрәкәтләрен генә түгел, көндәшеңнең планнарын да аңларга кирәк. Шахмат уен гына түгел, кыйммәтле социаль һәм педагогик корал да булып тора.
Тренер Алина Семенова бирге укучы булып килә. Хәзер ул чемпион, спорт мастеры һәм инде 11 ел үзе балаларга шахмат фәнен өйрәтә. У нас есть ученики разного возраста, от 6 лет и старше. Бездә 6 яшьтән өлкәнрәк төрле яшьтәге укучылар бар. Һәм кайбер балалар шахмат уеннарга өйрәнер өчен, әти-әниләрен өйрәтер өчен, гомуми үсеш өчен килә. Кемнәрдер профессиональ рәвештә шөгыльләнә һәм ярышларда катнаша. Гроссмейстер Анатолий Карповның җирле талантларга ярдәм итеп Яшел Үзәнгә килүе шыраклы түгел. 2008 елдан тренер-укытучылар 8 FIDE мастерын, 30-дан артык спорт мастерына кандидат һәм 100-дән артык беренче разрядлы шахматчы әзерләгән. Миңназым Сәфәров, Людмила Денисова, Александр Костин, Татарстан яңалыклары. 2 августта Татарстан Дине нәзарәте бинасының конференц залында Ак яулыклы абыстайлар форумы уза. Ул Россия һәм Татарстан мөслимәләр берлеге рәисе Наиля Җиһаншина җитәкчелегендә оештырыла. Форумга Казан һәм Татарстан районнары мәчетләренең өлкән абыстайлары чакырылган. Абыстайлар мәҗлесендә мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да чыгыш ясый дип хәбәр итте Татарстан мөслимәләр берлеге рәисе ярдәмчесе Лейсан Лыкманова. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүгенге сәхифәбезнең каһарманы дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе профессор Рәис Кыям улы Биляев. Аның тормышы белән тулырак итеп Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры профессор академик Искәндәр Гыляҗев таныштыра. Дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе профессор Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, Чаллы шәһәренең мактаулы гражданы Рәис Кыям улы Биляев 1935 елның 13 гыйнварында Татарстанның Аксубай районы Яңа Татар Әдәмсуы авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Рәис исеменең гарәпчә мәгънәсе лидер, әйдәүче дигәнне аңлата. Көчле характерга ия, булдыклы, үткен сүзле Рәис Кыям улы үз исеменә лаек булып яши. Язмыш сынауларын кыю кичә. Күп балалы гаиләдә кечкенәдән кул арасына кирип, эш рәтен белеп үскән Рәис белемгә омтыла. Теләге Казан университетының геология факультетына укырга керү булса да, мәктәпне тәмамлагач, коммунистик романтика белән Ленин үрнәгенә ияреп, юридик факультетка өстенлек бирә. Казан университетын 1959 елда кызыл дипломга тәмамлый. 1967 елда Финанс-Иктисад институты дипломына да ия була. 1970 елда 35 яшендә төп эшеннән аерылмыйча кандидатлык диссертациясын яклый. Философия фәннәре кандидаты дәрәҗәсен ала. Университетта укыган елларында Рәис Биляев комсомол эшенә тартыла. 1958 елда университетның комсомол комитеты секретаре итеп сайлана. 1960 елдан ВЛКСМның Казан шәһәре Совет район комитеты беренче секретаре. 1961-63 елларда ВЛКСМның Татарстан өлкә комитеты 2-63 елның июненнән 69 елның мартына кадәр беренче секретаре. Рәис Кыям улы студентларның төзелеш отрядлары хәрәкәтенең башында торган җитәкче. Идел халыкара яшьләр лагере, Казандагы яшьләр үзәге аның башлангычында төзелә. Эшлеклелеге, эрудицияле булуы, алга карап фикер йөртүе, карарлар кабул итүдәге кыюлыгы, оештыру сәләте Рәис Биляевны комсомол һәм партия җитәкчеләре арасында аерым урынга куя. КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре Фикрәт Тәбиев 34 яшьлек Биляевны әүвәл партияның Бауман райкомы 69 ел ахырында КАМАЗ заводы һәм Чаллы шәһәре төзелешенең сәяси үзәге булган Чаллы шәһәр комитеты җитәкчелегенә тәкъдим иткәндә беренче чиратта аның шул сыйфатларын исәпкә ала. Чаллыда эшләгән еллары Рәис Биляевның биографиясендәге иң катлаулы һәм иң уңышлы чор. Яңа вазифасындагы беренче көннәреннән аның тынгысыз эшчәнлеге башлана. Советлар Союзының барлык пишмакларыннан шәһәр һәм завод төзергә дип агылып килгән халыкны урнаштыру мәсьәләләре хәл ителә. Чаллыда бердәм кадрлар шәһәрчеге булдырыла. Төзүчеләр өчен тәүлек әйләнәсе эшли торган ашхана ачыла.
1973 елда шәһәрдә трамвай юлы сузыла, вахта автобуслары җибәрелә, торак өчен баштарак уңайлы вагоннар, аннары яңа күп катлы йортлардан торган микрорайоннар төзелә. Бүгенге без белгән Чаллының йөзе шәһәр җитәкчесенең турыдан-туры катнашы белән билгеләнә. Шәһәрне районнарга бүлү шулай ук аның катнашында тормышка ашырыла. Мәктәпләр, балалар бакчалары, хастаханәләр, сәүдә һәм көнкүреш хезмәте үзәкләре, клуб мәдәният йортлары кебек социаль объектлар автомобиль төзүчеләр каласын күрер күзгә күркәм яшәү өчен уңайлы итә. Җитәкче үзе халыкка якын булу белән абруй казана. Рәис Биляев 1984-87 елларда КПССның Татарстан өлкә комитеты секретаре. 87-96 елларда Казан мәдәният һәм сәнгать академиясе ректоры. Аның ректор вазифасындагы еллары үзгәртеп кыру чорына туры килә. Көчле һәм тәвәккәл оештыручы биредә дә күп яңалык кертүгә ирешә. Беренче адымнары уку йортындагы структур үзгәрешләргә карый. 1989 елда икътисад бүлеге ачыла. Яңа юнәлеш, театраль осталык, хор дирижерлары һәм китапханә белеме кафедраларында милли кадрлар әзерләүгә нигез салына. Ректорның үҗәт тырышлыгы бәрабәренә Мәдәният институты академия статусы ала. Рәис Биляев 1967-75, 85-90 елларда ТССР Югары Советы, 1975-85 елларда РСФСР Югары Советы депутаты, 95-96 елларда Татарстан Республикасының халык депутаты. Аның хезмәт казанышлары хөкүмәт тарафыннан югары бәяләнә. КамАЗның беренче һәм икенче чиратларын сафка бастыруга керткән өлеше өчен 2 Ленин ордены белән бүләкләнә. Ул шулай ук Октябрь революциясе, хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары кавалеры. Рәис Каям улы Биляев 1996 елның 25 июлендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. 1998 елда Чаллы шәһәрендә халыкның улы хөрмәт билгесе итеп аның барельефы төшерелгән һәйкәл калка. Проспектларның берсенә Рәис Биляев исеме бирелә. 2019 елда туган төбәге Аксубайда данлыклы якташларына бюст коела. Район үзәгендә bir урам аның исемен йөртә. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы шушының белән тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Студиябезгә кунакка татар телендәге квест уеннары авторы Миләүшә Закированың килүе көтелә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саулашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән-имин булыгыз.